Muhterem tamaşaçılarыбыз, siz Tatarlar tapşırığın qarıyısız. Programımızın icad türkümü sizin için bir köp kızıqlı hem faydalı məlumat hazırladı. Bugün bizim programda Bubilar okulları көркем tradisiyaga aylandı. İş Bubuya oğlundan bizim reportaj. Burunғы şırlardan, burunғы asırlardan alıp, әгерже жерлігі, iş bubi жерлігі ол мәғрифәтшілік, білімге тартылу білән белгілі болған. Һәм бүгін күнде менә бу традициялар шулай саклана. Татарлар тапшыруы Саба районы Яулаштау авылында кунакта. İftarlar uzdurабыз, күн сайын таравакка йөрибез, яшьләр дә, бар да, хатын-кызлар да, Аллага шөкер. Мақсат күбрәк татар авылларын җәлеп итү. Оренбург өлкәсендә Акалфак оешмасы бик актив эш алып бара. Безнең оешмага яшьләр дә кушылды һәм яңа проектлар. Иң мөһиме шул. Казакъстаннан Әдилевләр гаиләсе белән таныштырырбыз. Яз килә, сыршы, кар килә, гөрләшеп, сайрашып, җыршы, кошлар килә. Әгерҗе районы İş Bubuy авылында мәгърифәтче Бубилар исемендәге 8нче төбәкара укулар узды. 5 секциядә Татарстан, Удмуртия республикалары, Ульяновск өлкәсеннән укучылар һәм укытучылар катнашты. Фәнни эзләнү һәм иҗади эшләрне күренекле сәнгать һәм мәдәният эшлекләре бәяләде. Тулырак алдагы сюжетта. İş Bubuy бай тарихлы авыл. Күренекле шәхесләре дин, мәгариф үсешенә зур өлеш кертүчеләре белән данлыклы. Мәгърифәтче Бубилар исемендәге төбәкара укуларда да нәкъ шул тарихны барлыйлар. Быел ул 8нче тапкыр уза. Елдан-ел дәрәҗәсе арта, катнашучылар саны 200-гә җитә. Бер туган Бубилар исемендәге İş Bubuy авылы мәктәбе иртәдән үк гөрләп торды. Катнашучылар үз эшләрен якларга әзерләнә. Килгән кунаклар авыл тарихы белән таныша. Татарстанның мәгариф һәм фән министрлыгының милли мәгариф идарәсе җитәкчесе Илгиз Халиков мәктәп музееның экспонатларга гаять бай булуы һәм моның тәрбия нигезенең бер өлеше булуын сызыклады. Һәрбер төбәкнең үзенең тарихы бар, үзенең шәхесләре бар. Һәм ул шәхесләр беренче чиратта ул тәрбияви функция үти һәм тарихи хәтер функциясын үти. Менә биредә ул инде генетик код буларак формалашкан, чөнки без беләбез, burunғы шырлардан, burunғы асырлардан алып, әгерже жерлігі, İş Bubuy жерлігі ол мәгърифәтчелек, білімге тартылу белән белгілі болған. Һәм бүгін күнде менә бу традициялар шулай саклана. Ул менә мәгариф эшчәнлегендә күренә, милли мәгариф эшчәнлегендә күренә, әлбәттә тәрбияви моментларда да. Әйтик, менә шушы биредәге музейда булуда, ул менә тулысы белән бер картина формалаштыра күз алдында. Ул бурынғы шырлардан алып, бүгенге көнгә кадәр без күрәбез, экспозицияларда бүленгән. Миңа калса, бу тәрбияви эшнең нигезе һәм ул шулай булырга тиештә. Әгерҗе районының мәгариф бүлеге җитәкчесе Василия Сафиуллина да һәр елдагыча төбәкара укуларда катнашучыларның эшләрендә тарихка, лаеклы шәхесләрнең хезмәтләренә, милли мәгарифкә басымның зур булуын билгеләп үтте. İş Bubuy мәдрәсәсенең тарихымыз барыбызда беләбез, һәм аннан чыккан шәхес безнең укытучыларыбызны. Менә шушы укытучыларыбызның безгә биреп калган мирасын без яшь буынга тапшырырга тиешле һәм без аның зур әманәтебез. Бу өстендә без күп еллар буе эшлибез. Балалар саф татар телендә матур итеп үзләренең иҗади һәм эзләнү эшләрен алып киләләр. Без шәхесләребезне белмәсәк, менә башта әйтеп үткәнчә, кем безнең тарихны белсен соң инде. Быел фәнни эзләнү һәм иҗади эшләрне Татарстан һәм Удмуртия республикасыннан Ульяновск өлкәсеннән кабул иткәннәр. Шуларның 100дән артыгы үз хезмәтләрен 5 секциягә бүленеп, жюри әгъзалары алдында яклады. Бер вакыт миңа сафтан үскәч кем буласың килә дип сорадым. Ул миңа хәрби буласың килә диде. Аңа ул вакытта 5 яшь иде. 7нче сыйныф укучысы Инсаф Касимов якташы Советлар Союзы герое Асаф Абдрахманов турында фәнни эзләнү эше әзерләгән. Инсаф кайчандыр Севастопольдә герой яшәгән фатирда булган. Үз хезмәтен ул шуның белән байыткан да. Севастопольдә йортында булдым, әти белән, әни белән, абай белән. Анда без өйгә кергәнче күрдек, аның подъезд кырыенда язылган Асаф Абдрахмановның йорты турында, ничәнче елларда ул анда торган. Йортына кергәч инде без анда медальләр күргән идек.
Әміне Арча районы Урта Курса авылының 9-нчы сыйныф укучысы Галим Гарифуллин өчен иң үрнәк шәхес бабасы Вәгъданур. Ул 45 ел математика фәнен укыткан. Мөгаллимлек мәңгелек һөнәр дип исемләнгән иҗат эшендә Галим шул турыда яза. Аңа бабасы да ярдәм итә. Ул башта Чувашиядә Комсомол районында Тукайлы дигән авылда укыткан. Аннары инде Урта Курса тәбигый белем мәктәбендә укыткан, мин укыган мәктәптә. Ул бөтен кичкән вакытларын сөйләде, башлангычта инде укытучылар укыткан, шуны бик хөрмәтләп сөйләде. Үзләренең әти-әниләре нәрсә әйткәнен, шуларны сөйләде, шуларны язды. Укулар көн дәвамында барды. Җиңүчеләргә дипломнар Бөтен дөнья татар конгрессының истәлекле бүләкләре тапшырылды. Киләчәктә дә әлеге төбәк-ара укуларның файдалы, тирән истәлекле милли мәгарифнең саклануына этәргеч булырлык итеп узуына шик юк. Әгерҗе районыннан Нәзир Нигъманов, Эльвира Вахитова, татарлар. Хәзер юлыбыз Татарстан Республикасының Саба районында урнашкан Яулаштау авылына. Ул район үзәгеннән 20 чакрым ераклыкта Сабадан төньяк көнчыгыш юнәлешендә искиткеч гүзәл табигать кочагында урнашкан. Яулаштау авылының тарихы 1600 елларга барып тоташа. Атамасы тауларның урнашу буенча Ябалдаш сүзеннән чыгып, Яулаштау дип бирелгән дип фаразлана. Тарихы бай, халкы тырыш, авылларына тугры, борынгыдан килгән гадәтләр саклана. Аның башында Ак Калфак оешмасы тора дисәк, ялгыш булмас. Лейсәнә Садретдинова дәвам итәр. Инде һәр фасылның үз гүзәллеге, әмма яз инде. Нәкъ менә шундый бер матур, кояшлы, җылы көндә без Саба районы Явлаштау авылына килеп төштек. Авыл халкы безне якты йөз белән кычып каршы алды. Рәхмәт аларга. Әле генә карарып бетүгә карамастан, авыл чип-чиста, йортлар төзек, юллар такыр, 100 еллык мәчет балкып тора. Безнең мәчетебез бөтен районда бердән-бер манарасы киселмичә калган мәчет бит ул. Аллага шөкер. Авылыбыз бабайларына, әбиләренә без бик рәхмәтле, безгә шушы мәчетне саклап тапшырганнары өчен. Билгеле, без иң элек авылның тарихы, атамасы белән кызыксындык, сөйләшә аңладык. Яулаштауда уңган булган тугры халык яши. Өлкән буын безгә җырлап та күрсәтте, яшьләр хезмәтләре белән таныштырды. Ә менә Ак Калфак оешмасы мәдәният йортында искиткеч күргәзмә белән каршы алды. Аннан бер кем дә битараф узалмый. Ак Калфак берләшмәсе 2017 елда үзенең юнәлешен алып китте. Менә шуннан бирле инде без кулъяулык чигүдән башлаган эшебез, сөлге чигү, алъяпкычлар чигү, күлмәкләр тектерү, бик күп эшләрне эшләдек һәм бик күп конкурсларда катнаштык. Менә монда күргәзмәгә куелган бөтен эшләр шушы Ак Калфак берләшмәсенә йөрүче уңган апаларыбызның, ханымнарның иҗат җимешләре. Күңел халәте ул безнең, йөрәкләребез тынычлана, дөньяларны онытып, шуңа мөкибән китеп утырабыз аннары. Күңелем тынычлана. Яшьлегемә кайтам. Әбием сандыгын әзерләдем. Балаларыма мирас итеп калдырасым килә. Матурлык тудыру өчен эшлибез. Күңелләргә хуш килсен, кешенең йөзләрен ачык күрсәтсен өчен дип тырышып чигәбез. Рәхәт була күңелгә. Чиккән саен матурлана, гел чигәсе килеп тора. Бөтен эшләр онытыла, шу чигүне тотсам, бөтен нәрсәләр авыруларын бетеп китә. Шушы чигүләр белән күңелләр тынычлана. Болыннарда йөргән күп булам, тынычлана, рәхәт була, төрле чигү үрнәкләрен куеп чигәсем килә, эшлисем килә, шуны көтеп торам менә. Бөтен эшемне бетереп, тизрәк шуңа утырасым килә. Дөрес, бу һәркемнең күңел халәте. Алай гына да түгел. Алар киләчәк буын өчен мирас булдыралар. Нәсел шаҗарәсендә барлыйлар. Менә истә калсын дип инде үзебезнең нәселләрне белү өчен инде Гәүһәрия менә бик нитеп теләп тотынды инде сеңнем. Һәр берсен шалтыратып, ниләрдән карап, сырашып, ул аңар күпме көч куйгандыр инде. Киләчәк буын өчен, балалар өчен кирәк. Кайдан нигезләре кайсы тамырдан чыкканнарын белсеннәр. Инде менә авыл тарихына килгәндә, нәкъ шушы җирлектә яшәүчеләр үзләре сөйләсә дөрес булыр. Менә әйтегез әле, рәхим итеп, ничәнче елдан сез гомумән тарих белән кызыксына башладыгыз һәм менә әгәр дә авыл тарихына килсәк,
Ниченче гасырдан башлана аның тарихы? Бұрынғыдан келген риваятлар бойынша біздің енді мында 1600 елларда Бәймәш белән Миләш дигән ике кеше килеп урнашканнар. Һәм инде монда бит бөтен тирә-юньдә урман булган, кара урман, һәм Мишә елгасы ага инде. Менә калкулыклар, таулар бит инде. Һәм инде алар монда яшәргә уңайлы икән дип инде шулай яши башлаганнар. Һәм менә исемен килеп чыгуы инде Явлаштау, менә Ябалдаш дип менә күрәсез, менә монда таулар инде, калкулыклар инде, бу яктан да менә шулай итеп ул Ябалдаш дигән сүздән Явлаштау дигән авылның исеме барлыкка килгән. Авылның бүгенгесенә килсәк, бүгенге көндә инде авылыбызда 343 кеше яши. Гадәт основном инде бездә халык терлекчелек, игенчелек белән шөгыльләнә, эш бирүче оешмалар булып инде бездә Оосаба җәмгыятенең Явлаштау бүлекчәсе, бюджет оешмалары, шулай ук Восточный оешмасы бар. Шулай ук инде читкә чыгып эшләүчеләрдә хәйран гына дип әйтик. Кем нәрсәгә хирыс, кем нәрсә җыя? Менә Явлаштау авылында чәйник җыялар икән. Һәм менә монда инде без 130дан артык чәйник күрәбез. Һәм аның иң беренчесе шушы булды дип аңладым. Кемдер чәйник сәгать җыя, кемдер марка җыя, кемдер открыткалар туплый. Туктале, мин нәрсә җыярга мөмкин миңа дип инде. Музейга кердем дә, музейда күзем төште, 3 чәйник бар. Менә иң беренче музейга бирелгән чәйникләрнең иң беренчесе шушы. Бу чәйникнең тарихы шулай, Минханова Саймапа гамманы Свердловскийда яшәгән вакытта иптәш кызы бүләк иткән булган. Һәм ул аны озак еллар буе Свердловскийда үзендә саклаган һәм авылга күчеп кайтты, шул вакытта алып кайткан. Һәр бер чәйникнең исеме бар. Әйе, һәрбер чәйниккә кем бирелгән, шуларның исем фамилиясе язып куелды. Кеше шушы чәйникләрдән тынычлык белән тынычлап, мул табыннар артында чәй эчсеннәр иде иләрендә. Һәм инде ансын да әйтеп куям, иске чәйникләр үзләреннән арткан чәйникләрне безнең коллекцияга бүләк итсеннәр иде. Без аны кадерләп саклыйбыз, аларның исем фамилияларын язып куябыз. Алар инде килгән чакта кызыксынып үзләренең чәйникләрен карарлык булсын. Кечкенә генә күренешкә дә сөенә беләләр шул монда. Нәкъ менә шундый битараф булмаган кешеләр авылны саклый, үстерә, бизи. Ләйсәнә Садырдинова, татарлар, Явлаштау авылы, Саба районы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Максат күбрәк татар авылларын җәлеп итү. Оренбург өлкәсендә Аккалфак оешмасы бик актив эш алып бара. Безнең оешмага яшьләр дә кушылды һәм яңа проектлар. Иң мөһиме шу. Казакъстаннан Әдилевләр гаиләсе белән таныштырырбыз. Яз килә, сыршы, квар килә, гөрләшеп, сайрашып, җыршы, кошвар килә. Туган авылым, ак хисләр, алтын көз, остакуллар фестивальләре. Оренбург өлкәсенең Аккалфак оешмасы проектларының иң зурлары. Елдан ел аларга яңалары өстәлә. Максат бәйгеләргә күбрәк татар авыллары җәлеп итү. Бу проектлар нигезендә Оренбург шәһәренең милли авыл мәдәни комплексында урнашкан татар утары. Анда халкыбызның тормыш, көн күрешен чагылдырган этнографик экспонатлар җыелган. Татар хатын-кызлары оешмасы алдында күтәрергә теләгән мәсьәләләрнең актуальлеге хакында шик юк. Ел дәвамында истәлекле даталарны билгеләп үтү, гореф-гадәтләрне, туган телне саклауга юнәлгән чаралар үткәрү каралган. Аларның иң күләмлеләре хакында Фирүзә Әбсәләмова сөйләр. Минем кулымда 19-нчы гасырның калфагы, кул белән эшләнгән калфак, инҗедән. Бүгенге югары технологиялар заманында кул эшләре дә үзгәрде. Бу изүләрне, калфакларны чигүчеләр дә бик әз. Әмма безнең арабызда Аккалфак оешмасының әгъзасы, безнең Гөлүзә апа Мошарапова, алтын куллы Гөлүзә апабызды биртәбез без аны. Менә шундый матур, үзенчәлекле, һәм инде менә шушы үзебезнең заманга китерелеп ясалган шундый изүләр һәм калфаклар эшли. Үзем тегәм, үзем чигәм дип әйтергә булыр иде. Гөлүзә Мошарапованың мавыгы турында. 20 ел элек тегелгән милли киемнәр, чигелгән калфаклар беренче тәҗрибәсе. Хәзер станның үз алымнары бар. Калфакларга изүләр дә өстәле. Мин табигый ташларда өстәргә тырыштым. Мәсәлән, менә монда гранат, бусында агат,
Буларында агат, аметист ташлары, менә шундый табигый ташлар белән эшләргә тырышам бүгенге көндә. Әлбәттә, бик куанычлы хәл, күп кенә эшләрем Казанда бүген бар. Оренбур өлкәсендә хатын-кызларны берләштерүче беренче съезд 2016 елда уздырыла. Ел сайын оештырылган җыен яңа проектларны күздә тота. Без бу ел бу съездны Татар Каргалсында мәдәният комплексында Бәхет нурлары исемле комплекс шунда уздырдык. Ул инде комплекс турында да әйтеп китәсе килә, анда кыз балаларын тәрбиялиләр бу комплекста. Анда әхлак тәрбиясе дә, дин дәресләре дә, аш-су серләренә дә өйрәтәләр. Нәфис гимнастикада. Менә бу кыз баланы төрле яктан ачыклыйлар һәм шундый тәрбия бирәләр. Бу инде менә чыннан-чын милләт аналары үстерү тәрбиясе. Узын гомерле 200 елга якын уздырылган проектлар бар. Шуларның икесе Әсәкәй районындагы Алтын көз һәм Ак хисләр фестивале. Сәләтле балаларны бергә танышып, аларны дөньяга танытып, һәм инде монда инде татар телен саклау сире һәм татар язучыларның иҗатын өйрәнүдә менә шушы фестивальгә барста тупланып кирелгән. Акылфак оешмасының иң зур проектларының чираттагысы ул Туган авылым фестивале. Ул милләтебезнең гореф-гадәтләрен сәхнәләштерү рәвешендә күрсәтелә. Бу ел бу Туган авылым проектында безнең гран-при иясе булды Переволод районы Чесноковка авылыннан. Каз өмәсе бәйгесендә дә гран-при ияләре булучылар һәм үзләрендә кайнап эшләп торалар. Менә аларның яңа проектларының берсе Татар кызчыгы Татар малае. Менә бу ел узды. Шул ук бу районның тагын бер татар саласы. Беренче Зубайчыда бер юлы берничә яңа проект башкарылган. Зур проект, кирәкле проект, халык театры булдыру. Үзләре сценарий язып, үзләре сәхнәләштергән формада күрсәтү. Бу проект яңалык Оренбург өлкәсе өчен. Атна сайын бара торган дин дәресләре, аш-су серләр өйрәнү дәресләре, һәм инде шәхесләр белән, татар шәхесләр белән танышу. Ой бала балам, ак иделдә таң ата. Бөтен дөнья татар конгрессы оештырган бәйгеләрдә оренбурлылар даими катнашып килә. Бу юлы Истакуллар 2023 бәйгесендә Сарыкташ районының Ак калфак оешма җитәкчесе Розалия Таҗетдинова үз осталыгын сынады. 7 мендәр тышы тигергә кирәк иде. 50-га 50, 60-га 60, икәү 70-га 70, өчәү 50-га 50. Менә шунда катнашырга булдым инде. Нәтиҗәләре апрель ахырында Казанда бөтен дөнья татар хатын-кызлары съездында билгеле булачак. Оренбург өлкәсендә Ак калфак оешмасы бик актив эш алып бара. Һәм елдан ел оешмабызда үскәннән үсеп бара. Безнең оешмага яшьләр дә кушылды. Һәм яңадан яңа проектлар. Иң мөһиме шул. Май айында зур проектлар каралган. Оренбурда татар кызы өлкә бәйгесенең финалы, Әсәкәйдә Ак хисләр фестивале, Шарлык районы Ялчыкай авылында Сала тарихы музеен ачу. Оренбур өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, татарлар. Татарлар Казакстан Республикасының иң күп санлы халыкларының берсе. Мәсәлән, Петропавловск шәһәрендә 200 меңгә якын кеше яши. Аларның якынча 7 меңе татарлар. Бүген без сезне биредә яшәүче Адилевләр гаиләсе белән таныштырырбыз. Аларның ата-бабалары Төньяк Казакстанга 18 гасырда Татарстаннан килгәннәр. Еллар үтә, әмма аларның тукымнары гаиләнең гореф-гадәтләрен, милли мирасын сакларга тырыша. Адилевләр гаиләсендә кунакта Әдилә Тыгъбатова булып кайтты. Тормыш иптәшләре Вадим һәм Рузилә Адилевлар Казахстанда туып үскәннәр, әмма аларның нәселенең килеп чыгышы Татарстан белән бәйле. Вадим Адилевның ата-бабалары Мәмләт шәһәренә якынча 230 ел элек Казахстанда әлеге татар турак пунктына нигез салучы Мәүлид Валгузин белән бергә килгәннәр дип фаразлана. Воспоминания связаны вот именно с этим домом, с Боба, я помню, как вот они между собой разговаривали на татарском языке с нами. Вот это такое тепло, уют. Ну и детская радость. Вот то, что я помню оттуда.
Рузиләнең ата-бабалары да Татарстаннан булган һәм алар Төньяк Казакъстанга төрле юллар белән килгәннәр. Кемдер репрессияләнгән, кемдер монда яхшырак тормыш эзләп килгән. Наша семья, получается, это соединение казанских татар и сибирских татар. А Бика Ямалова, мамина мама, она приехала из Татарии. Она замуж вышла там в Казани за Бабая, потому что Бабай очень часто ездил в Казань к родственникам. Милли ашларыбызга мәхәббәтне дә миңа нәкъ шул әбием сөендерде, дип әйтә Рузилә. В первую очередь меня вот к уюту домашнему очень хорошо приучила. Готовка, уважение к старшим, уважение, почитание всех традиций, это гостеприимство. Очень я сильно впитала это все. Адилевлар рус теленең туган телләрен әкренләп кысрыклап чыгара башлаган вакытларын әле дә хәтерлиләр. Алар татар телен яхшы аңлыйлар, әмма практика булмау сәбәпле ул белән кызганычка каршы сирәк кенә кулланалар, дип әйтәләр. А сейчас народу мало, сейчас тем более все уезжают. И сейчас уже у нас раньше был татарский край, там вообще, это там 90% было населения, там, одни татары. У нас вот немцы жили, так они с татарами вместе гуляли, они татарские песни пели. Со временем мы больше стали разговаривать на русском языке. Татарский язык стал сначала домашним, а потом уже и дома татарский язык позабылся. Да. Вот. Это связано с тем, что, видимо, в школе мы разговаривали на русском языке, по телевизору нам все время мы смотрели передачи, кино, то есть все на русском языке. Ну а сейчас, то есть будучи уже взрослыми, мы понимаем, что нужно знать свой родной язык. Вот, и то, что нам досталось с детства, мы пытаемся сохранить и как бы приумножить. Туган телне белүнең мөһимлеген аңлап, алар татар бәйрәмнәрен үткәрү традицияләрен дә сакларга тырышалар. Я вышла замуж в мамлютку. Родители держали хозяйство. Тогда все держали хозяйство у нас. Гуси, утки. Ну и вот приходит время, надо же, табун-то большой гусей. Там, сестры, я сноха, допустим, мать мы женил, справимся все а хочется же все быстро. И вот мы собираем всех родственников, все женщины, ума называется. Мужчины занимаются, значит, режут гусей, палят их, мы щипаем, моем, и потом в конце готовится ужин. Туган телләрен яхшырак белү өчен Адилевлар ял көннәрендә Петропавловск шәһәренең Дин Мөхәммәд мәчете каршындагы татар теле дәресләренә йөриләр. Татар телен белү, башка төрле телләрне дә аңлау өчен зур мөмкинлекләр ача, ди Вадим. Айда без русча сөйләшәбез. Әлбәттә без балаларга туган телебезне өйрәтәбез. Әмир, ә син нинди шигырь беләсең? Мин Муса Җәлил май. Төндә генә җылы яңгыр явып киткән. Кышның соңгы суыктарын алып киткән. Ә син дә Әмир беләсеңме? Әйе. Яз килә, сырчыклар килә гөрләшеп, сайрашып, җыршып, кошлар килә. Татар халкының киләчәге бездән генә тора, дип әйтә Вадим. Үз динен, мәдәниятен кадерләп тотса, үзенең борынгы әби-бабалары белән горурланып яшәсә, һәм мондый кечкенә адымнар белән булса да, һәр кеше туган телен саклап калырга тырышса, әлбәттә, татар халкының алдагы тормышы якты булырга тиеш, дип саный ул. Адилә Тухбатова, Татарлар, Петропавловск шәһәре, Казакъстан. Бүгенге менә шулар тапшыруыбызны Разил Вәлиев шигырь юллары белән төгәллибез. Туган телем исән имин чакта, халкым булыр данлы, тәхетле. Туган телле халык мәңге яшәр, туган телле халык бәхетле. Ана телебезне кадерләп саклап яшик. Сау булыгыз.